Яңа елны көтәбез һәм түземсезлек белән бу спектакльне тизрәк тамашачыга күрсәтәсе килә. Чөнки без бик яратып башкарган рольләребез, алар һаман ашкынып торалар сәхнәгә чыгарга. Безне һаман алар кытыклап торалар. Артист өчен ул сәхнәгә чыгу иң мөһим этапларның берсе дип әйтер идем. Роль аның өчен зур вазифа һәм тамашачы белән очрашу зур шатлык. Камал театр үзенең гадәтләренә һәр вакыт тугры. Әгәр дә ул сезонны зәңгәршәл белән ачып, зәңгәршәл белән япса, яңа елга ул һәр вакыт үзенең нәни тамашачыларына, ягъни балаларга бүләк әзерли. Әлеге бүләк әкият спектакльдән гыйбарәт. Әлеге спектакль һәр вакыт аша кече залда бара. Узган елларны инде башта Таң батыр, анасын Кәҗә сарык, шулай ук Мендәр әкияте кебек спектакльләр ел сайын куелып барса, быел чиратта Шумбай спектакле Шумбай, бүре һәм малай дип атала. Ул гына да түгел, Шумбай, бүре, малай оркестр дип тә эшләп була, чөнки Камал театрының оркестры тулы составында әлеге әкияттә катнашачак. Балаларга да, әти-әниләргә дә кызыклы булыр дип уйлыйм. Прогоннар башланганнан соң безнең театрда шунсы әйбәт, бөтен цехлар гына түгел, даже театр янында йөргән кешеләр дә менә шушы продукт өчен эшли башлыйлар. Һәм безнең пьеса, репетициялар дәвамында камилләште, язылды. Режиссер белән, артистлар белән яңа репликалар кертелде. Инде гаҗәеп биюләр, гаҗәеп җырлар, башкаручылар мине тынычландырды. Һәм мин чын күңелдән сезне барыгызны да яңа ел белән тәбрик итәм. Киләсе 2022 ел бүгенге әкият кебек